Мин шагыйрә Шәмсия Җиһангирова. Гадәттә ниндидер бәйрәмнәргә бара башласалар, миңа мөрәҗәгать итәләр, язып бирәле, шигырь туган көнгә язып бирәле, котлауларга дип, әйтик, яңа елга да. Әмма мин үзем шагыйрә булсам да, теләкләремне шигъри юлларга салганым юк. Менә тәвәккәлләдем дә 2016 ел кергәндә барлык теләкләремне шигъри юлларга салырга булдым. Мин аны сезгә яңа ел теләкләре буларак ирештирәм. Кабул итеп алыгыз һәм алар барсы да кабул булсын. Яңа еллар җитте тагын, дуслар, күрәмсез? Артта калсын узган елда ниләр күргәнсез? Иске елдан бәхет, шатлык яңага күчсен. Яңа елда һәр көнегез сөенеп үтсен. Илебездә, өегездә иминлек булсын. Һәр көнегез иман белән, нур белән тулсын. Җыелышыйк бергә-бергә мул табыннарда. Бәрәкәтле гомер телик дус якыннарга. Яңа елны каршы алыйк җырлашып кына. Изге теләк, матур уйлар уйлашып кына. Яшәү дәрте җаныгыздан гел ташып торсын. Игелекләр эшләү уе гел артып торсын. Яңа елны иңне-иңгә дустату уссак, бер-беребезгә миһрбанлы, шәфкатьле булсак, бу дөньяның ниғмәтләре һәр кемгә җитәр. Алдагы яңа еллар да бәхеттә үтәр. Яңа ел белән, һәй, якын дусларым, котлап сезне чын күңелдән ни телим тагын? Алдагы теләкләремә өстисем килә. Бәхет елы булсын бу ел һәр бер кешегә. Амин.